Bir вакыт шагыйрә Гөлшат Зайнашева Рөстәм Яхинга «Китмә сандугач» дигән шигырен бирә. Ул заманнарда композиторлар берлегендә сәнгать әһелләре җыелып, үзләренең яңа иҗат җимешләрен тәкъдим итү кичәләре оештыра торган була. Чиратагысында үз эшләрен күрсәтеп чыккач, барысы да сораулы караш белән Рөстәм Яхинга төбәләләр. Рөстәм әфәнде исә горур гына кыяфәттә фортепиано янына килеп утыра да, әфсен укыгандай бармаклары белән клавишлар өстендә хәрәкәтләр ясый һәм уйный башлый. Ул уйнап туктагач, бүлмәдә бер ара тынлык урнаша һәм кинәт көчле алкышларга күмелә. Читтән генә күзәтеп утырырга яраткан Александр Ключеров та бу юлы сүзсез кала алмый. Шәп булган. Бу сандугач озын гомерле булачак дип җырның киләчәген юрый һәм ялгышмый да. Sandугач, sandугач, gitme, gitme, sandугач, kanatlarım kanarak, tuğan jirine kaldırıp, bizde doğup üstünsün, çık suların eştensin. Sandугач, sandугач, silkidəsin min bağlam, duzlarıma jırlar Sandугач, sandугач, gitme, gitme, sandугач, korkma seni kışlardan, kal seni başka kışlardan. Saklarımın salkın jileden, gitmesin doğan elden. Sandугач, sandугач, silkidəsin min bağlam, duzlarıma jırlar jarını
Sanduaş, sanduaş, seni giden bir Ruzlarıma canavar eşim,